8'inde oturtkanık, mene 8'inde ittege bir oy bulası, bugün ittege tişilip çıkası berengilemine. Uşu bunun işetirge kim ikanin bilip bulmayı. Yadigar ауылында гымри төші Галимуллиннарның бақшасы асты іскә килгән. Бір айлык утыртылган бәрәңгеләр җир өстендә ята, уңдырышлы катлам юылган. Тәүлек буе яуган яңгыр нәтиҗәсе бу. Бәрәңгене икенче мәртәбә утыртыргамы, яңадан күмеп караргамы. 1977 елдан бирле мондый хәлнең булганы юк иде диләр. Жүгіріп шықтық. Мында шоуға күзден ояққа су кірді инде, бутылар алып шаптық, шебелеріне құтқарыға, шебелер су астында, тез-тезіне шебелеріне жиып. Менә бу кадрларны яңгырдан соң Ядигар авылы халкы телефонга төшереп социаль челтәргә куйган. Урам тау елгасы сыман. 15 минут içinde su bastı, mene şu çivilerini tuturduk. Кош-кортлар йөзеп китә язган, теплицаларга да су кергән, түтәлләр аккан. Идән астындагы суны бүген генә насос белән суыртып бетергәннәр. Ярыйла бөтен мал-мөлкәт иминиятләштерелгән булган. Страховой компания катышлы бигәйбәт. Günün saati minutunda kilip gittiler. Mene ittege saat 2. ortaga bizden çokırdılar уже. Купмалага. Авылдагы восход хуҗалыгына килгән зыян тагын да зурра. Кукуруз басулары су ташкыныннан ерганакланып казылып беткән. Бу бәла казадан килгән зыянның суммасы әлегә билгесез, чөнки кырга кирерлек түгел. Birse 96 hektarlı basıyor, birse 56 hektarlı basıyor. No elbette joğdu indi ulanı. Alik kiri şeşerge turu gitmege. Yazgın şeşilde tişilip çıkkar indi. Менә яңадан чәчкән чыракта өлгергән мөмкин инде ул хәзер. Әле соң түгел, конечно, өлгергә була. Әле шын итеп карап чыкмаган бит басу. Ядгар авылында яңгыр кичә нибары ярты сәгать кенә яуган, ләкин ул шул кадәр куйган ки, су ташкыны менә шушы хуҗалыклар аша үтеп, әлеге чыкырга килеп тыгылган. Менә хәзер күргәнебезчә, анда җыелган шүп чарның күплегеннән дә суның ни кадәр күп булуын аңларга мөмкин. Хәтта язгы ташу вакытында да мондый күренешнең булганы юк иде ди авыл халкы. Менә шушы трубалар киңрәк булса, Ядигарны су басмас та иде ди халык. Тау ягыннан агып төшкән ташкын анда сыйыша алмаганга йортларга бәреп кергән. 6 хуҗалыкка җитди зыян килгән. 15-20 минут içinde su düştü дәген, кисәк агып та китте. Комиссия карады, шул региональный юлның трубасына су сыймау сәбәбендә аңа өстәмә труба кую турында инде карап киттеләр инде. Авыл аша үтүче менә бу юлда асфальтны яңартырга планлаштыралар. Шунда яңгыр сулары ага торган труба да алыштырылачак. Шәхси хуҗалыклар әле килгән зыянның күләмен исәпләгәннәрен көтә. Кукмара районыннан Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.